Татарстан вместе с вами. Всем вам успехов. Уңышлар сезгә. Почетное звание «Заслуженный артист Республики Татарстан» присваивается солисту-вокалисту театра татарской песни «Тальян» Альфине Гореевне Ахметзяновой. Бик шундай шатлыклы көн дип әйтим инде. Чөнки бу юл белән мин бик күптәннән бардым. Күптәннән теләкләрем. Дөресен генә әйткәндә, үземнең җырчы юлымны, җыр юлымны сайладым үз теләгем белән. Миңа ул әнием, әтием теленнән килгән, әлбәттә. Шуңа күрә мин бүгенге бүлеккә лайык булуыма бик шатмын. Хәзер бу бүлекне алганнан соң туктап калырга дип уйламыйм. Тагын да көчлерәк итеп, тагын да алга барырга тырышам. Бу бүлек белән генә әле әлбәттә минем җыр юлым бетми.